20 гасырның 1959 елы истәлекле вакыйгаларга бай ел. Магнитогорск металлургия комбинатында руда ташучы тимер юл составларын вагонкалар белән тәэмин итүче Галәү һәм төзелештә эшләүче Насиха Хабировлар гаиләсенә кабат шатлык, бәхет өстәлә. 24 гыйнвар аларның гаиләсендә икенче уллары дөнья күрә. Рашид дип исем кушалар. Димәк, батыр, кыю, зирәк, туры юлдан атлаучы. Рашидкә ярты яшь тулганда Хабировлар гаиләсе туган якларына, Татарстан Республикасы Мөслим районының Елгабаш авылына әйләнеп кайта. Урта белемне Рашид Симәк урта мәктәбендә ала. 1981 елда Казан төзүче инженерлар институтын тәмамлый. Хезмәт юлын баш калабыз Казан шәһәрендә башлап, аны Чаллыда КАМАЗ системасында дәвам итә. Бүгенге тарихи бийеклектән чыгып карасак, яр Чаллы КАМАЗ чыннан да тормышка ашкан хыял. Бөркетләр канатын сынаучы текә кыя ул. КАМАЗ Чаллы мәктәбен үткән егетләр үзләренең хезмәт юлларын илебезнең кайсы почмакларында гына дәвам итсәләр дә, беренче чиратта алар киң масштабта фикер йөртүче, иң югары дәрәҗәдә оештыру сәләтенә ия булган үз эшенең осталары булып танылалар. Алабуга шәһәре спецстрой сервис җаваплылыгы шикләнелгән җәмгыятенә ерак 1981 елның 23 мартында нигез салына. Башта ул Түбән Кама юллар төзү механикалаштырылган колоннасының участогы. 1986 елда үз исәптәге юллар төзү участогы итеп үзгәртелә. 1988 елда оешмага шат йөзле, тапкыр сүзле, спортчылардай нык гәүдәле энергиясе тышка ташып торган егет җитәкче итеп билгеләнә. Бу Мөслим районы Елгабаш авылы егете Рашид Галәү улы Хабиров. Шушы елдан башлап Рашид Галәү улы Хабиров гаиләсе белән Алабуга шәһәрендә яши. Наше предприятие очень крупное, рентабельное. Под руководством Рашида Галауча предприятие работает с большими показателями. Хотелось в этот день поздравить Рашида Галауча и сказать ему спасибо. Мы гордимся, что работаем с этим человеком. Елгабаш гап-гади бер татар авылы. Аның тирәсендә зур сулар да, биек таулар да юк. Бүтін булганы байлыгы иген кырлары, урман, болын, чишмә һәм тыңгысыз күркәм кешеләре. Айларда яшәп, нинди генә дәрәҗәләргә ирешмик, безне һәр чак үзенә җәлеп итеп, яшәргә илаһи көч биреп торучы бөек төшенчәләр, туган як, туган авыл. Елгабашлыларның барысы да Рашид Галәү улы Хабировка рәхмәт әйтә. 2014 елда Рашид Галәү улы безгә шушы заман таләпләренә туры килгән, бүтән уңайлыклар тудырылган мәдәният үзәге, күп тармаклы үзәк бүләк итте. Юбилей уңаеннан Рашид Галәү улына мин чын күңелдән үземнең, авылдашларымның тирән рәхмәт хисләрен җиткерәсем килә. Елгабаш халкы Рашид улыбызга гомер буена рәхмәтле. Чөнки ул авыл халкына зур ярдәм күрсәтте. Авылыбыз матур һәм тату яши. Шунлыктан аның хезмәтен бәяләп зурлап торабыз. Искә алабыз. Без аңа эшендә уңышлар телибез, сәламәтлек телибез, гаилә рәхәте телибез. Безнең халык Рашид Галәү улы Хабировка бик зур рәхмәтле. Аңа, гаиләсенә Аллаһы Тәгалә исәнлек, саулык берсен. Авылларыбызда электр, газ, су бар. Урамнарыбыз асфальтлы. Мәктәбе, клубы, мәчетләре бар. Барсы да аның хезмәте белән эшләнде. Рашидны табып, тәрбияләп, үстереп, күкрәк сөтләрен имезеп үстергән Насиха апаның гомерләре озын булсын, рәхәттә үтсен калган гомерләрдә. Һәм дә балаларның нәүбәтен күреп яшәргә насыйп итсен. Котлыйм, рәхәт яшәсеннәр, оҙаҡ яшәсеннәр, сәләмәт булсыннар, тигез яшәсеннәр, бала кайгылар күрмәсеннәр. Хөрмәтле Рашид Галәү, сез безнең инде иң ихтирамлы, хөрмәтле кешебез буларак,
Без сезне ихлас күңелдән хөрмәт итәбез. Һәм инде шушы юбилеегыз алдыннан сезгә рәхмәт сүзләрен җиткерәсебез килә. Чөнки сезне кебек татар җанлы, авыл җанлы, шушы нигезне ныклыгын һәм инде аның үзе аркылы үткәреп, һәм инде аның ярдәм итә торган кешеләре әлбәттә республикабызда, җөмһүриятебездә бик азлар гынадыр. Без сезнең белән горурланабыз. Без сезгә ихлас күңелдән рәхмәтебезне җиткерәбез. Киләчәктә Аллаһ Тәгалә сезгә хәерле тормыш биреп, эшләгән эшегезнең куанычына күреп, матур итеп хөрмәттә яшәргә насыйп итсен. Сезгә саулык, сәламәтлек, иң рәхмәт сүзләребезне җиткерәбез. Барлык мөселманнар һәм шәхсән үзем исемнән сезне чын күңелдән шушы юбилеегыз белән тәбрик итәм. Рәсәйнең һәм Татарстанның ат казанган төзүчесе, Алабуга шәһәре һәм Мөслим районының почетлы гражданы Рашид Галаулы Хабиров ата-бабаларыбыздан килгән иң күркәм сифат, кешеләргә ярдәмчеллекне югалтмыйча үзенең тормыш юлын дәвам итә.